Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы. Студияда Руслан Харисов. Олга таба койбер темалар турында. 9 майга сонаулы мизгилләр калып бара. Яр шалыда җиңү көнендә нинди чаралар көтелә? Совет гаскәрләренең блиндажлары, бәреп төшерелгән техника һәм кораллы стендлар. Яр шалыда солдат йолдызы хәрби тарихи музее ачылды. 9 майда Шаллыда җәмәгать транспорты пассажирларны бушлай йөртәчәк. Бу хакта аппарат киңәшмәсе вакытында шәһәр мэры Наил Мәхдиев хәбәр итте. Автобусларда да, трамвайларда да түләргә кирәк булмаячак. Исегезгә төшерәбез, мондый акция Шаллыда беренче ел гына уздырылмый. Шаллыда җиңү көнендә тагын нинди чаралар көтелә? Бу хакта алдагы материалда сөйләрбез. 9 май бәйрәменә багышланган чаралар 8 сәгать 30 минутта Муса Җәлил һәйкәле янында митинг белән башланачак. 9 сәгатьтә Ватан ана мемориаль комплексы янында мактаулы каравыл вахтасы игълан ителәчәк. Иртәнге сәгать 10-да митинг һәм тантаналы парад башланачак. Шулай ук быел йөреш Россия балалар һәм яшьләр хәрәкәте, беренчеләр хәрәкәте катнашачак. Парад Ватан ана мемориалына чәчәкләр кую белән тәмамлана. В 11:30 праздничные мероприятия продолжатся в 3 районах города. Будет организована реконструкция полевой кухни «Солдатская каша». В Комсомольском районе на набережной Тукая пройдет городская концертная программа «Жива в нашем сердце победная дата», гала-концерт открытого городского фестиваля «Эхо Победы». Бүгенге көндә Шаллыда Бөек Ватан сугышында катнашучы 18 фронтовик һәм ветеранга тиңләштерелгән 50 кеше яши. Иң яшенә 97 яшь, иң картына 103. Всех приглашаем принять активное участие. Одеться по погоде, с учетом тех определенных аномалий. Хотя у природы нет плохой погоды, ожидается не слишком теплая погода, поэтому особое внимание нашим детям, которые будут принимать участие в праздничных мероприятиях. Моннан тыш бәйрәм чаралары автозавод һәм Үзәк районнарында да узачак. Лилия Гатина, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Совет гаскәрләренең блиндажлары, бәреп төшерелгән техника һәм кораллы стендлар. Җиңү көне алдыннан Шаллыда солдат йолдызы хәрби тарихи музее ачылды. Аның оештыручысы булып Кыр почтасы Герат төбәк иҗтимагый оешмасы тора. Ачылышта безнең төшерү төркеме дә булды. Хәтта музей бинасы да башкача күренә, бүлмәләрнең берсе Бөек Ватан сугышы чорындагы совет солдатлары блиндажына әйләндерелгән. Шунда ук Максимның британ пулеметын һәм 1937 елгы танкка каршы пушкасын, совет армиясы киемнәрен, чик сакчыларын, диңгезчеләрне һәм солдатларның шәхси әйберләрен күрергә мөмкин. Диварда винтовкалар, пистолет, пулеметлар да урнаштырылган. Здесь мы показали поле брани, значит, она разбитая. Здесь Opel Kadett 38 года выпуска и мотоцикл BMW тоже 38 года выпуска. Но техника находилась привезенная оттуда какое-то время, она эксплуатировалась нашими гражданами, ну теперь она у нас здесь стоит. Музейның икенче бинасында икенче бөтен дөнья сугышы чоры документлары, газет материаллары, пистолетлар, инде өлкән яшьтәге ветераннарның фотолары, каскалары һәм снарядлар, Әфган һәм Чечен сугышлары бинокльләре тупланган. Монда махсус хәрби операция зонасында һәлак булган сугышчыларның бронежилетлары да бар. Здесь фотографии наших героев, которые принесли нам победу. Ачылышта хәрбиләр дә катнашты. Баркаш исемле хәрби хезмәткәр ялдан улы белән музейга бергә килгән. Аның сүзләре буенча ул балага тарихның ничек барлыкка килүен күрсәтергә теләгән. Народ без истории – это не народ, поэтому каждые дети с малых лет должны воспитываться с чувством патриотизма, гордости за свою страну, за свой народ. Бирдә күргәннәреннән Рейди кушаматлы вафат булган хәрби хезмәткәрнең әнисе дә күз яшьләрен тыя алмый. Аның улы 2023 елда контракт төзегән. Алгы сызыкта булганда һәр вакыт биремнәрне төгәл үтәгәне шул ук вакытта бер генә көрәшчене дә югалтмаган дип сөйли әнисе. 2 айлык хезмәт өчен аның батыр улы Суворов ордены һәм батырлык ордены белән бүләкләнә. Людям это очень нужно. Наших героев люди понимают, помнят. Это для истории нужны вот такие музеи, которые берегут и сохранят их труды, их дела, как они для своей родины не жалели свои силы. Это такие музеи, которые вот сейчас сегодня открываются, очень нужны для нашим детям, для наших людей. Это память наших детей.
Халак булган рейдинг әйберләре башка солдатларныкы кебек үк тиздән махсус хәрби операция зонасы экспозициясендә пәйда булачак. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, яңалыклар. Рәхмәт. Нәк менә бу сүзне 35-нче мәктәп укучылары хәрбиләргә адресланган хатларда язганнар. Аларның хәбәрләре сугышчылар өчен әзерләнгән посылкаларда булачак. Балалар шулай ук коры душ ясау буенча мастер-класста катнаштылар. Бу процесс бик җиңел һәм аз вакыт ала. Тулырак алдагы материалда сөйләрбез. Эшләү күп көч таләп итми һәм берничә минут эчендә эшләнә. Тукыма махсус гель белән эшкәртелә. Аннары барысы да кечкенә зип пакетларга тутырыла, һавасы чыгарыла. Мондый коры душны Надежда Воронова беренче тапкырына эшләми. Ул сугышчыларга һәр яклап ярдәм итә, чөнки аның улы да махсус хәрби операциядә катнаша. Он сказал, я бегать не буду. И пошел. И все. Я не отговаривала его. Потому что я служил, дед воевал. Күп кенә егетләр беренче тапкыр акциядә катнаша. Шуңа күрә стандарт җыелмадан тыш гелле салфеткалар, сөлгеләр куллану буенча инструкцияләр, хатлар язганнар. В письме написала спасибо, что в такое время сражаетесь, защищаете нашу родину. Принял участие, потому что я хотел поддержать наших солдат. Ел башыннан волонтерлар инде меңләгән коры душ комплекты ясаган һәм моның белән генә туктарга җыенмыйлар. Алар әйтүенчә, киләчәктә дә сугышчыларга ярдәм итәчәкләр. В прошлом году мы делали окопные свечи, 804 свечи мы отправили вместе с буржуйками. А в этом году мы решили делать для ребят сухой душ. На данный момент сделано 4000 сухого душа. Волонтерлар белән очрашуга Республика Дәүләт Советы депутаты Руслан Нигъматуллин да килде. Недавно был в Луганске и привез им благодарность волонтерам тоже от ребят за ту помощь, за то внимание, которое им оказывается. И сегодня хочу обсудить с ними, какие есть проблемы, чем можно еще помочь. Хәрби хезмәткәр барлык кирәкле әйберләр белән тәэмин ителгән. Бу бар тик өстәмә ярдәм генә дип ассызыклады Руслан Нигъматуллин. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. 7 майда радио көне билгеләп үтелә. Нәкъ менә шушы көнне 129 ел элек Россия физик Александр Попов хезмәттәшләренә заманча радиоалгычларга нигез салучы аппаратны тәкъдим итә. Бәйрәм хөрмәтенә күңел радиосы да тыңлаучыларын шатландырырга уйлады. 92.6 FM дулкынында 13 сәгатьлек радиомарафон старт алды. 14 кунак чакырылган. Алар арасында татар эстрадасы йолдызлары, язучылар, психолог һәм башкалар. Быел біз 13 сәгат 14 кунак деген радиомарафон ойлап шығардық. Ол башта 13 сәгат 13 кунак иде, ләкин инде безнең тагын бер кунагыбыз өстәлде, шуңа күрә 14 кунакка әйләнде. Ел сайын ниндидер менә шундый яңалык белән куандырабыз, сөендерәбез Шаулы халкын һәм инде башка районнарда безне яратып тыңлаучыларны. Минем өчен бик кадерле радио. Чөнки минем беренче җырларым шушы күңел радиосыннан яңгырады. 2002 елда төнге урам җырлары белән менә шушылай итеп бергә дуслыкны, хезмәттәшлекне башлап җибәрдек. Шунда эшләүче барлык хезмәткәрләрне, кемнәр хәзерге минутта карый, барсында радио көне белән котлыйм. Шигездә зур уңышлар телим, иң мөһиме. Тыңлаучыларыгыз күп булсын һәм сәламәт булыгыз. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Руслан Харисов, сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. Порадуйте себя и своих близких вкусным ароматным чаем Дарфорд Премиум. Элитный чай, тепло семейного очага. ОАО «РИАД» требуется мастер на производство, слесарь по ремонту и обслуживанию оборудования, рихтовщик, оператор производства формовочного полиуретана и пенополиуретана, кровельщик. Телефон 52 56 06.